أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Muhterem Müslüman kardeşler, менә без авырып китсәк, я булмаса берәр нинди авырубыздан дәва эзли башласак, төрле даруларга мөрәҗәгать итәбез. Һичшиксез даруларның бар төрлесе. Хәзер чит илдән керә башлагач, даруларның да бәясе, сыйфаты, я булмаса аларның төрлелеге артты. Бар үзебезнеке дә, бар чит илдән килгәннәр дә. Элек-электән кеше үзенең авыруларын дәваларга тырыша иде. Шулай да кай вакытта без авыруларыбызны дәвалаганда, бу даруларның безгә шифа бирә микән, юк микәненә игътибар итмибез. Хәзерге медицина симптомларны гына дәвалый. Мәсәлән, әгәр безнең кан басымы күтәрелсә, дару эчәбез дә кан басымын төшерәбез. Температура күтәрелсә, дару эчәбез дә температураны төшерәбез. Ләкин беребез дә уйламый, нишләп соң ул күтәрелгән кан басымы? Нишләп соң ул температура күтәрелгән, аның бит сәбәбе бар. Менә бу сәбәбен дәваларга кирәк. Я булмаса кайчакта безгә вируслар керә икән. Бу вируслар ник миңа керде? Без бит 5 кеше утырдык ул урында, ник мин генә авырдым икән дип уйламыйбыз. Дин безгә авыруларны дәваларга һәм авырулардан сакланырга ярдәм итә. Чөнки күп авыруларның нигезе ул рухи нигез. Иман зәгыйфлеге яки гынахларыбыз безнең моңа гаепле булырга мөмкин. Ул гына да түгел, без әле авыруларыбызны дәвалаганда тыелган юллар белән дәвалыйбыз. Мәсәлән, кан басымы күтәрелгәндә без әйтәбез, әзрәк кенә бер 100 грамм, анда 50 грамм коньяк эчеп куярга кирәк, ул кан басымын төшерә дибез. Я булмаса, балыкка бара менә хәзер күп кенә ирләр, туңган вакытта алар да шушы каты эчемлекне, харам эчемлекне, аракыны эчеп куялар җылыныр өчен. Һәм моның мисаллары бик күп. Тамак авыртканда салы кулланулар дисеңме, һәм башкалары. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, харам әйбердә шифа юк ди. Һәм хәзерге гыйлем, фән моны безгә дәлилли. Мәсәлән, мин шаккаттым, кан басымы күтәрелгәндә аракы эчү яки коньяк эчү булышмый икән. Ни өчен дигәндә, ул кан басымын төшерер өчен кан тамырларын киңәйтә, кан басымы төшә башта, ләкин йөрәк кан басымы төшүгә шундук үзенең реакциясын бирә һәм яңадан кан басымын күтәрә, истәмә нагрузка белән эшли башлый. Менә моның кебек мисаллар бик күп, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм шуңа күрә дә без дәваланабыз дип харам әйберләрне кулланырга кирәкми. Моннан башка дәвалану чарасы юк дип уйларга кирәкми, чөнки Аллаһ Тәгалә безгә һәрбер авырудан шифасын биргән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай ди. Һәрбер авыруның шифасы бар, бары тик аны эзләп табарга гына кирәк. Һәм ул шифа бар икән, димәк ул халал, ул чиста. Менә безгә, мөхтәрәм кардәшләр, үзебезнең ашаганыбыз, эчкәнебез, шулай ук дәваланган әйберләребез турында уйланырга бераз кирәк шул. Ни өчен дигәндә, без бит адәм балалары, кешеләр. Без карамыйча, уйламыйча бер нәрсәне дә эшләргә тиеш түгел. Хайван да карап кирәкле үсемлекне генә ашый. Ул да карап чиста суны гына эчә. Без дә менә шулай хайваннар кебек сайланып, һич югында шулар кебек яшәсәк иде. Ләкин алардан истин булу безнең мөхтәрәм кардәшләребез, турыдан-туры адәм булуыбызның шарты. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.